Bundan 10 yıl элек Ульян шәһәренең Идел аръягы районы татар автономиясе һәм җирле мәхәллә 90-нчы еллардан бирле кулланышта булмаган балалар бакчасын алып, аны мәчет итеп файдалана башлыйлар. Узган ел Семберләр бина янәшәсендәге мәйданчыкта татар халык конкурсын чагылдырган музейда ачып җибәрәләр. Быел язын исә милләттәшләребез яңа бура алып, анда зур аш мәҗлесләре, никахлар уздыру һәм мохтаҗларны ашату өчен йорт салу эшенә керешәләр. Ләкин ни кызганыч, халык акчасына төзелгән әлеге йорт август азагында янып китә. Янгыннан соң халык икенче көнне үк өмә ясап, монда тәртип урнаштырды, янган бура калдыкларын сүтеп, яңасын кую өчен урын әзерләделәр. Без хәзрәтләр белән килдек ярдәм итәргә. Что янадан иншалла төзергә насыйп итсен Аллаһ Тәгалә, чтобы монда тагын дәвам итсен безнең эшләребез. Узган атнада бирдә яңа бура куелды. Хәзер төзелеш эшләре бара. Совет чорындагы сыман бөтен халык төзелеше. Кем әйтмешли, кем ничек ярдәм итә ала, шулай булыша. Беренче эш итеп мәхәллә рәисе Рафаил Хаҗи татар эшмәкәрләрен җыеп, йортны аякка бастыру, төзелеш материалларын юнәлтү буенча җитди сөйләшү уздырды. Бик зур рәхмәт кем булышканнарга, менә приятно бит. Теге шундый зур эшләргә бер звонок буенча сразу Рафаилович була, маса кирәк, маса була, тегесе була дигән. Ульян шәһәре мэры Дмитрий Вавилин да 2 тапкыр килеп эшнең барышы белән танышты һәм аны рәсмиләштерү һәм мәхәлләгә тапшыру буенча киңәшләрен бирде. Сүздә юк, бу юлы да Семберләр зур активлык күрсәтеп, кем әйтмешли, дошманга үч итеп, бу урында тагын да матуррак, зуррак итеп әлеге йортны салып чыгачаклар. Куатыбызда, кишебездә бар, Аллага шөкер. Ишебездә кайнап кына тора, кулыбызда, йөрәгебездә, буны шулда биналар матур гына, менә ис китәрлек кешегә дә, ланнарга да, үзебезгә дә, менә монда намаз укысаң да, мәҗлестә уздырсаң, бик каты матур булып килә. Рафаил Хаҗи белдергәнчә, киләчәктә бу йортны алар акча эшләү максатында түгел, мохтаҗларга ярдәм итү, дини йолаларыбызны саклау өчен кулланырга ниятливәр. Шушы көннәрдә тотынабыз Алла Тәгалә шушы столовыйны, ул столовый, музей столовый була, Алла Тәгалә ашхана. Анда инде шул безнең зур мәҗлесләребез үткәрә торган һәм дә кидеге ашарга кешеләре булмаган кешеләргә ашату турында була аны. Бу көннәрдә мәхәллә мәчетендә ислам дине нигезләрен һәм гарәп графикасы нигезендә укырга язарга өйрәнү курслары эшли башлады. Гарәп теле белән бергә инде әлбәттә татар телендә укытачакбыз, иншалла. Укытучыларыбыз да бар. Мөфтияттә әйтүләренә караганда, татар йорты киләсе елга Корбан бәйрәменә үз ишекләрен ачачак.